Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны юктан бар кылып, үзенең иксез, чиксез ризыкларын, нигъмәтләрен биреп торучы, шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәсәгез, арттырып бирермен, дип әйтеп вәгъдә кылучы. Вәлә ин кәфәртум инна азаби ләшәдид. Дөреслектә, әгәр дә сез көферлек кылсагыз, нигъмәтләрне минеке дип әйтмәсәгез, ди, Аллаһ Тәгаләнеке дип әйтмәсәгез, зарлансагыз, ул вакытта минем газабым бик каты дип әйтеп кисәтүче Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәр вакытта әйтелә торган, һәр вакытта әйтә торган бөтен мәхлукларның тәсбихы белән тәсбихлана торган, мактала торган мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да, сөйләүчегә дә, тыңлаучыларга да, шушыны башка җирләрдән ишетүчеләр дә, кеше аша ишетүчеләргә дә Аллаһ Тәгалә шушы ишеткәннәребезне файдалы кылып, гамәлдә кулланып яшәүчеләрдән кылса иде. Менә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ла ун ла ан акула субханаллаһ вальхамдулиллаһ ва ла илаһа иллаллаһ валлаһу акбар" Минем ди шушылай дип әйтүем Субханаллаһ. Вальхамдулиллаһ. Ва ла илаһа иллаллаһ. Валлаһу акбар дип әйтүем ди хайрун мимма талаат алейхи шәмсу. Әгәр дә ди җир йөзенә ди кояш чыга икән, шушы кояш чыккан өстенә кояш чыккан бөтен әйбердән хәерлерәк ди ул ди. Менә җәмәгать, шушыны әйткән кеше иң бай кеше була. Бик аз зикер иткән кешеләргә җәмәгать. Субханаллаһ. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Сәббих исмә раббикәл а'ла. Бу беренче чиратта пәйгамбәребезгә әйтә. Тәсбих әйтте, Раббың, бөек булган Раббың Аллаһны мактап. Тәсбих әйтте. Фәсәббих бихамди раббика вастагфируху. Раббың Аллаһны мактап тәсбих әйт һәм гафу сора. Тәсбих. Иң зур әйбер җәмәгать. Коръәндә Кәһаф сүрәсендә шундый бер аят бар. Әл-мәлу вәл-бәнуна зинатул хаятид дөнья вәл-бакиятус салихату хайрун инда раббика ва хайрун амала. Сезнең балаларыгыз һәм сезнең ди байлыкларыгыз ди ул дөньяның ди зиннәте, бизәге. Шулай түгелме, җәмәгать? Бизәк. Матурлык. Бөтен мал, балалар, гаилә Күркәм шушындый, күңел шатлана торган. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәл бакия вәл бакиятус салихату хайрун инда раббика". Ләкин синең Раббың янында ди, Раббың хозурында. Сезнең ди кала торган изгелекләрегез хәерлерәк ди. Абдулла ибн Аббас әйтә һәм башка табигыйннар әйткәннәр шушы аятны тәфсир кылып, ул ди Субханаллах, вальхамдулиллах, ва ла илаһа иллаллах, валлаху акбар. Кала торган. Күпме ничә секунд вакыт узды монарга җәмәгать? Әле шушыны әйтәсең дә Аллаһ Тәгалә тагын үзеңә бирә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Я әйюһәннәс, әнтумул фукара. Эй кешеләр, сез фәкыйрьләр ди. Ягъни фәкыйрь сез ашарыгызга, эчәрегезгә юк дигән сүз түгел. Ансы да фәкыйрьлек. Киярегезгә кием юк дигән сүз түгел. Сез миңа мохтаҗ ди Аллаһ Тәгалә. Фукара. Әнтумул фукарау илаллаһ. Валлаху хуал ганиюл хамид. Аллаһ Тәгалә бай һәм мактаулы ди. Бер нәрсә дә кирәкми Аллаһ Тәгаләгә. Шулай дип әйттең, җәмәгать, субханаллаһ дип әйттең. Ла илаһа илляллаһ, валлаһу акбар. Дип әйттең, Аллаһ Тәгалә сиңа мәңгелек үзең исән вакытта һәм үзең үлгәннән соң да кала торган әҗер савапларын бирә. Шуңа күрә бу Аллаһ Тәгаләне мактап әйтә торган тәсбихларга игътибар бирергә кирәк. Без аны җәмәгать җиңелгә саныйбыз. Нәрсә инде ул субханаллаһ дип әйттең? Менә шундый бер риваять бар. Хадис түгел бу. Риваять бар. Ибн Асакир тарихчы һәм тәфсир кылучылар, Коръәнне тәфсир кылучылар шушындый кысса китерәләр. Коръән тәфсирендә. Сөләйман алейхиссәлам хакында. Һәм әлбәттә әйтәләр, бу Бәни Исраилдән килгән, яһүдләрдән килгән кысса дип. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, Бәни Исраилдән килгән кыссаларны сөйләгез ди. Аларны дөрес дип тә әйтмәгез, ялган дип тә әйтмәгез ди. Һәм сөйләгез ди, гыйбрәт. Гыйбрәт өчен. Һәм менә җәмәгать бигрәк тә тәфсир галимнәре китерә бу кыссаны. Барыгыз да беләсез Сөләйман алейһиссәламның нинди бай кеше булганлыгын. Шундый бара җәмәгать дөньядагы иң бай кеше бара. Уң ягында кешеләр, җеннәр. Кошлар өстән бара җәмәгать, болыт кебек күләгәләп баралар, болыт. Кошлар, җеннәр, кешеләр буйсына. Җилне буйсындырдык ди, җил. Җил бер айлык юлны илтә дә куя. Бер айлык юл. Бер, бер ай барырга кирәк, ә аны бер көндә илтә дә куя. Һәм кире дә, кире. Һәм җәмәгать, ковер, самолет дигән әйбер бар бит инде. Әкиятләрдә. Әкият түгел. Шушы коверга утыра, Күтәрә дә илтеп куя. Җил, Аллаһ Тәгалә җилне буйсындырдык ди. Шундый көчле җеннәрне буйсындырган Аллаһ Тәгалә, Гыйфрит дигән. Күз алдына китерегез җәмәгать. Менә без күрәбез президентларның кортежларын. Алдан баралар, ГАИ, арттан баралар, аннары ничә машина китә анда саклап баралар. Ләкин, ләкин җәмәгать Сөләйман алейһиссәламнең кортежын бер кая да юк. Андый күз алдына китереп булмый. Сөләйман алейһиссәламнең кортежы бара. Һәм шул вакытта бер бәндәләр бер бәндәләр арасыннан бер бәндә әйтә. Күрә дә Сөләйман алейһиссәламны Лақад утия аля Дауд хайран кәсира. Давудның гаиләсенә ди, әтисе Давуд бит инде Сөләйман алейһиссәламның. Давудның гаиләсенә ди бирелде ди шундый күп байлык ди. Кызыгып әйтә, нинди зур байлык ди Сөләйманда ди. Аның сүзен җил алып килә Сөләйман алейһиссәламның колагына ирештерә. Кырмыскаларның сөйләгәнен ишеткән кебек, шушы бәндәнең әйткән сүзен Сөләйман алейһиссәлам ишетә. Кызыгып әйткән сүзе, нинди зур байлык бирелгән шушы Давыдның гаиләсенә ди. Сөләйманга алейхиссәлам. Төшә дә аның янына килә дә әйтә. Син шушылай дип әйттең ди. Син беләсеңме ди. Сөләйман алейхиссәлам җавап бирә шушы кешегә. Лә тәсбихатун вахидатун фи сахифатил муслим. Мөселман кешенең гамәл дәфтәрендәге бер тәсбихы ди, бер тәсбихы ди. Сөләйман алейһиссәламнең Сөләйманга бирелгән байлыкның барысыннан да хәерлерәк. Күрәсезме, җәмәгать? Бездә нинди зур байлык? Әгәр кадерен белсәк. Сөләйманга бирелгән, анырга бит җәмәгать, без белә торган байлык кына түгел. Безгә килми торган, ирешми торган байлык анда. Чөнки Сөләйман алейхиссәлам үзе дога кылды. Рабби гфирли, эй Раббым, мине гафу ит һәм миңа бер кемгә дә булмый торган байлык бир дигән. Һәм ул чыннан да бүтән бер кемгә дә булмый андый байлык. Сөләйман галәйһиссәламнең түбәнчелеге нинди? Синең икенче риваятта килә, бу кеше әйткән, Субханаллаһ, Сөләйманга нинди зур байлык бирелгән дип. Менә синең ди Субханаллаһ дип әйткән сүзең ди, миңа бирелгән бөтен байлыктан хәерлерәк. Нәрсә өчен икәнлеген аңлата. Чөнки Сөләйманның байлыгы бетә ди, ә Субханаллаһның әҗере кала ди. Менә җәмәгать, без ул байлыкны күпме эшли алабыз? Гомеребез буенча фәрештәләр тәсбих әйтә. Җәннәттә дә зикр итү була. Сулыш сулаган кебек. Менә җәмәгать, сулыш сулаган вакытта без бит инде сулыш сулап бармыйбыз. Нәк шулай иттереп Аллаһ Тәгаләне зикр итәчәкләр җәннәттә дә. Сулыш сулаган кебек. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Фәзкуруни, фәзкуруни, мине зикр итегез. Мин сезне искә алырмын, мин сезне искә алырмын ди. Бер галимнәрдән булган бер галим әйтә, мин бик яхшы беләм ди, Аллаһ Тәгалә кайчан мине искә алганын ди. Кайчан ди? Менә Бакара сүрәсендә фәзкуруни әзкурукум. Мине искә алыгыз, мин сезне искә алырмын. Дип әйтә ди Аллаһ Тәгалә. Әгәр Аллаһ Тәгаләнең безне искә алуын теләсәк, без зикердә, тәсбихта булырга тиешлебез. Бик аз игътибар бирәбез, җәмәгать. Без беләбез мунафикларның сыйфатын. Ва ла язкуруна Аллаһа илля калила. Аллаһ Тәгалә әйтә. Алар Аллаһ Тәгаләне зикер итмәсләр ди. Иткән очракта бик аз зикер итерләр ди, мунафикларны әйтә. Мунафиклар, лицемерлар, икейөзле кешеләр Аллаһны зикер итәләр, ләкин бик аз ди. Шуңа күрә шушы тәсбихны күбрәк әйтергә кирәк, җәмәгать. Нәрсә дигән сүз? Субханаллаһ. Инде күп мәртәбә ишеттек, ишетмәгәннәр дә бардыр. Менә субханаллаһ дип әйтәсең. Аллаһ Тәгаләдәге бөтен мактаулы сыйфатларны бөтенесен искә аласың һәм әйтәсең, анарда бернинди тискәре, бернинди начар, бернинди Аны гаепли торган бернинди сыйфат та юк. Бер вакытта да Аллаһ Тәгаләне гаепләмисең. Шушы сүз белән. Нинди генә авыр хәлгә төшсәң дә, Субханаллаһ дигән сүзнең мәгънәсе җәмәгать. Менә Субханаллаһ дип әйттең. Әлхәмдулилләһ дип әйттең. Лә иләһә илляллаһ. Валлаһу әкбәр дип әйттең. Бу күккә аша җәмәгать. Дәлил. Иләйһи ясадул кәлимут таййиб. Аңа ди күтәрелә. Ясаду яхшы сүз күтәрелә ди Аллаһ Тәгаләгә өскә ди. Шушы сүзләрне фәрештәләр күтәрәләр өскә. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә бу хадисне башкасын истә калдырмасаң да, моны истә калдырырга кирәк. Иннама тазкуруна мин җәлалиллаһи субханаху ва тааля. Аллаһ Тәгаләне ди мактап искә ала торган сезнең сүзләрегез ди. Нинди сүзләр? Әлхәмдулилләһ, Субханаллаһ, Ла илаһ иллаллаһ, мин ат-тахмиди ва тахлили ва тасбих. Шушы өч әйбер. Тасбих, тәхлил, тәхмид. Әлхәмдулилләһ, Субханаллаһ һәм Ла илаһ иллаллаһ. Шушы сүзләрегез ди сезнең ди. Күккә ашканнан соң, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең гарше бар. Иң зур мәхлук творениесе, иң зур, әгәр сорасалар, иң зурысы нәрсә Аллаһ Тәгалә төзегән дип, ул гарш. Трон. Шушы җәмәгать гаршның тирәсендә ди, яннатифна хаулал арш. Гаршның тирәсендә әйләнәләр ди сезнең ди зикр тәсбихларыгыз ди, өстә. Менә җәмәгать Кагъбәтулла тирәсендә хаҗ кылучылар әйләнәме? Шуның шикелле кешенең әйткән тәсбихлары күтәрелә дә гареш тирәсендә йөриләр ди. Ләһунна дәвиюн кәдәви нәхл. Аларның ди тавышы ди умарта әйтик күче. Умартаның тавышы шикелле гөжләп тора ди. Гарыш тирәсендә зикер, тәсбих гөжләп тора икән. Менә күз алдына китерегез умартаның ничек гөжләгәнен. Нинди тавыш анда? Менә шушының шикелле ди, һәрбер әйткән зикрегез ди, гарыш тирәсендә әйләнеп тавыш бирәләр ди. Тузәккиру би сахибиһә. Җәмәгать истә калдырыйк. Шушы тәсбихне әйткән кешенең исемен әйтәләр ди. Шушы тәсбихне әйткән кешенең исемен әйтеп, миллион, миллиардлаган кеше әгәр җәмәгать әйтсә зикрне, күз алдына китерегез, гөжләп тора һәм ул кешенең исемен әйтә, шушы зикр. Фәләннең зикре, фәлән кешенең зикре, фәлән кешенең зикре. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә шушы хадисның ахырында, Сез ди кайсыгыз теләми сезнең исемне искә алуларын ди. Аллаһ Тәгаләнең хозурында, аның янында җәмәгать. Безнең исемнәребез телгә алына, әгәр дә зикердә, тәсбихта булсак. Утырдың машинаңа. Аллаһу әкбәр. Өч тапкыр әйт, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аннары әйт, Субханаллази саххара лана хаза ва ма җәмәгать башлана тәсбих белән. Машинага утыргач, утыр, диягә утыр, атка утыр, машинаңа утыр, тракторыңа утыр, комбайныңа утыр, техника ул. Әйтәсең, Субхане, Субхане, тәсбих. Кимчелек юк Аллаһта. Нинди Аллаһта? Миңа шушы әйберне буйсындырган. Шушы әйберне, шушы техниканы, шушы хайваннымы буйсындырган Аллаһка мактаулар, тәсбихлар булсын дип әйтәбез. Ва ма кунна лаху мукринин. Без анарга көчебез җитә алмаган булыр иде, әгәр Аллаһ Тәгалә безне буйсындырмаса. Бу җәмәгать атка, дөягә, ишәккә генә кагылмый. Бу техникага да бирә Аллаһ Тәгалә. Бөтен җире төзек шикелле. Ләкин урыныннан да кузгалмый. Сәбәбен дә белә алмыйсың. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә сине урыныңнан кузгаттырмаса. Ва ма кунна лаху мукринин. Ва инна иля раббина ламункалибун. Һәм без терелеп Аллаһ Тәгалә янына ахирәт көнендә кайтачакбыз дип әйтәбез. Бу доганың башы субханаллази дип башлана җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тәгалә безгә һәр вакытта әйтеп тора, мине мактыйлар ди җирдәге һәм күктәге булган бөтен мәхлук. Кырмыскалар тәсбих әйтә. Кырмыскаларны, умарта кортларын үтермәгез дигән. Гаеп сезгә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, үзенең бер сахих булган хадисендә, пәйгамбәрләрдән булган бер пәйгамбәр утырган бер җиргә умар э, кырмыска оясы өстенә туры килгән. Шушында бер кырмыска аны тешләгән. Ачуы килеп, бу пәйгамбәр шушы кырмыска оясын яндыра. Бөтен патшалыгы белән. Аллаһ Тәгалә шелтәли. Сине бер кырмыска тешләде ди. Шул тешләгән кырмысканы үтерсәң, зыян булмас иде ди. Ләкин ди, син миңа тәсбих әйтә торган тәсбих әйтә торган бөтен патшалыкны юк иттең ди. Миңа тәсбих әйтә торган. Сөләйман алейхиссәлам яңгыр сорарга чыга. Корылыкта, корылык вакытында. Күрә бер кырмысканы шушында. Ишетә, күрә, сизә, кул шушы аякларын өскә күтәреп Аллаһдан яңгыр сорый. Кырмыска бер тәсбих әйтүче кырмыска. Һәм Сөләйман алейхиссәлам әйтә, кайтыгыз ди. Догагыз кабул булды инде ди. Менә җәмәгать Тәсбих ул шушындый зур әйбер, Аллаһ Тәгалә шушы тәсбих аркасында ризык бирә. Нух галәйһиссәлам үзенең улына үлер алдыннан васыять әйткән. Ике әйбердән тыям, ике әйберне кушам ди. Ширктән һәм тәкәбберлектән саклан ди. Ширктән, многобожие. Ширктән һәм тәкәбберлектән саклан ди. Һәм икенче ике әйберне эшлә ди. Берсе ди ла илаһ иллаллаһ. Икенчесе ди субханаллаһи ва бихамдихи. Аллаһны мактап тәсбих әйтәм дип әйтте. Белеп тор ди. Бу дөньядагы бөтен бар булган әйбернең тәсбихы ди. Бөтен менә Агачлар, үләннәр, кош-кортлар санап бетереп булмый торган күктәге фәрештәләрнең, күк белән җирләрнең, җанлы һәм җансызның тәсбихы ди, субханаллаһи ва бихамдихи ди. Һәм җәмәгать гаҗәп ва биһа юрзакул халк. Шушы субханаллаһи ва бихамдихи дигән сүз тәсбих аркасында ди, Аллаһы Тәгалә бөтен барлыкны ризыкландырып тора ди. Җәмәгать, нинди зур байлык бездә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә чын күңелләребездән әйткән шушы салаватларыбыз һәр вакытта ирешеп торса иде. Шушы аның биргән дәресләренә, аның биргән гыйлемнәренә безне дөнья һәм ахирәт бәхетле итәр өчен бөтен сәбәпләрне куйган сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء.